Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбина Валиева. Бүгінгі чыгарылышның төп темалары. Питбай катнашында юл хәлакәте. 18 яшьлек йөртүче хастаханәгә озатылган. 3нче этап Красный Ключ дамбасында 2,5 чакрым юл өлеше яңартылачак. Табигатьне саклау уртак бурыч. Түбән Кама районында законсыз шүплекләргә каршы көрәш дәвам итә. Аларның хезмәте шәһәр йөзе. Түбән Камада төзүчләрне һөнәри бәйрәмнәре белән кутладылар. Балаларга уен мәйданчыгы, өлкәннәргә ял урыны. Түбән Камада тагын бер ишек алды яңарды. Утыз административ хукук бузуу очрагы һәм бер җинаять эше кузгатылган. Түбән Камада мототранспорт йөртүчеләргә карата контроль көчәйтелде. Җирле дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләренә мото-батальон инспекторлары ярдәмгә килде. Бер тәүлек эчендә генә 2 тәгәрмәчле транспорт йөртүчеләргә карата 15 административ беркетмә төзелә. Шуларның берсе 12 яшьлек питбайк йөртүче кызның әти-әнисенә. Тулырак алдагы материалда. Югары маневрлы мотоцикллар, махсус саклану экипировкасы, элемтә чаралары урнаштырылган шлемнар, Түбән Камага Татарстан дәүләт автоинспекциясенең айрым махсуслаштырылган мотобатальоны хезмәткәрләре килде. Максат бер юлларда иминлекне арттыру һәм һәр хатаның җитди нәтиҗәләргә китерергә мөмкин булуын искәртү. Бер тәүлек эчендә генә полиция хезмәткәрләре 30 административ хукук бузу очрагын ачыклаган. Алар арасында дәүләт теркәү номерларыннан башка йөрү, мәҗбүри иминiyet полисы булмау, шлемсыз идарә итү, шулай ук бер җинаять эше кузгатуга нигез булган факт теркәлгән. Моннан тыш питбайкны балиг булмаган балага бирү очрагы да ачыкланган. Транспорт чарасы белән 12 яшьлек кыз идарә иткән. Питбайк аның әти-әнисе исеменә рәсмиләштерелгән. Мототранспорт иң куркыныч транспорт чараларының берсе. Хәтта кечкенә генә юл транспорт хәрәкәте дә җитди җәрәхәтләргә китерергә мөмкин. Мототранспорт белән идарә итү тиешле категориядәге йөртү таныклыгы булган очракта гына рөхсәт ителә. Мондый таныклыгы булмаган килеш мототранспорт белән идарә иткән өчен административ җаваплылык һәм штраф каралган. Мототранспорт хуҗаларына карата контрольнең көчәйтелүе турында Түбән Кама муниципаль районы башлыгы Радмир Биләев хәбәр иткән иде. Хукук бузулар турында Эчке эшләр идарәсенең кизү бүлегенә яки дәүләт автоинспекциясенә шалтырата аласыз. Сезон башланганнан бирле Түбән Камада мототранспорт катнашында 18 авария теркәлгән. Алар нәтиҗәсендә 10 кеше имгәнү алган, шуларның икесе балиг булмаган балалар. Гөлия Нигъмәтуллина, Анжелика Степанова, НТР яңалыклары. 2 тәгәрмәчле транспорт катнашындагы соңгы юл транспорт хәлакәте дә юлда игътибарлы булырга кирәклеген күрсәтә. Корабельный урамы белән Тынычлык проспекты киселешендә питбайк белән җиңел автомобиль бәрелешкән. Авария мизгеле видео күзәтү камерасына эләккән. Кадрларда күренгәнчә ки Рио борылыш ясаган вакытта аңа уң яктан зур тизлек белән килгән мотоцикл бәрелә. 18 яшьлек йөртүче берничә метр читкә очып китә һәм башка машинага килеп керә. Егет төрле дәрәҗәдәге имгәнүләр ала. Аны ашыгыч ярдәм белән хастаханәгә алып китәләр. Хәзер аварияның барлык нечкәлекләре ачыклана. Киләсе атнада Красный Ключ дамбасы юлында ремонт эшләре башлана. Бу төзекләндерүнең 3нче этабы. Аның кысаларында 2 километр 500 метр озынлыктагы участок яңартылачак. Эшләрне бер ай эчендә тәмамларга планлаштыралар. Юлны ремонтлау өчен подрядчы оешма билгеләнгән, килешү төзелгән. Исегезгә төшкән понтон күпереннән алып Илинка авылына кадәрге участок бакчачылык ширкәтләренә керү юлларын ремонтлау дәүләт программасына керде. Беренче этапта 700 метр, икенче этапта 1 километр 600 метр озынлыктагы юл өлеше яңартылган иде.
Түбән Кама районында шүплеккә әйләнгән ике территорияны тәртипкә китерәчәкләр. Аларны экологлар ачыклаган. Беренчесе нефтехимик бакчачылык ширкәтендә биредә 1000 квадрат метрдан артык мәйданда төрле калдыклар җыелган. Икенче урын Красный Ключ бистәсендә ачыкланган. Аның мәйданы 90 квадрат метр. Татарстанның экология министрлыгы шүпчарны юк итү таләбе белән бакчачылык ширкәтенә һәм Түбән Кама районы башкарма комитетына кисәтү җибәргән. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шилтәрендәге Татар Лайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Торак йортлар, социаль объектлар сафка бастырып, уңайлы һәм заманча шәһәр мөхитен булдыруга үз өлешен кертүчеләрне һөнәри бәйрәмнәре белән котлады. Россиядә Төзүчеләр көне августның 2нче якшәмбесендә билгеләп үтелә. Быел ул 9-на туры килә. Халык җаты йортында әлеге уңайдан тантаналы чара узды. Кунаклар өчен бәйрәм концерты әзерләнде. Үз эшендә югары нәтиҗәләргә ирешкән иң лаеклы төзүчеләргә дәүләт бүләкләре тапшырылды. Тулырак алдагы минутларда. Түбән Камада Төзүчеләр көнен бәйрәм итү шәһәрнең легендар шәхесе Евгений Королев һәйкәленә чәчәкләр салудан башланды. Аның исеме Түбән Кама төзелеше, тарихы һәм үсеше белән аерылгысыз бәйле. Студентлар, тармак ветераннары һәм мәртәбәле кунаклар Евгений Королев бустына чәчәкләр салдылар. Тантананың төп өлеше халык җаты йортында дәвам итте. Файда кунаклар булачак төзүчеләр, политехника көллияты студентлары әзерләгән проектлар күргәзмәсе белән танышты. Яшьләр заманча шәһәр төзелеше, экологик яктан уңайлы торак комплекслары һәм аның архитектурасы турында үз карашларын җиткерделәр. Сегодня вашему вниманию хочу представить. Бүген сезнең игътибарыгызга милләт торак комплексы концепциясын тәкъдим итәсем килә. Хәзерге шәһәр төзелеше яңа йортлар салу белән бер рәттән табигатьне дә саклау бурычын куя. Минем проект нәкъ менә шул мәсьәләне хәл итүгә юнәлдерелгән. Түбән Кама тарихында шәһәр төзелешенә катнашкан шәхесләр бихисап. Бәйрәмдә тармакның алдынгы вәкилләренә дәүләт бүләкләре, мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Түбән Кама муниципаль районы башлыгы Радмир Биляев билгеләп үткәнчә, бүген дә катлаулы икътисади шартларга карамастан төзүчеләр шәһәрне үстерүгә зур өлеш кертә. Именно строители внесли тот вклад. Нәкъ менә төзүчеләр бүгенге Түбән Каманың нигезен салды. Хәзердә шәһәрдә төзелеш киң колач белән бара, яңа объектлар сафка баса. Тантананың иң дулкынландыргыч мизгелләренең берсе. Беренче төзүче Борис Чигарковка Түбән Каманың мактаулы гражданины исеме бирелү булды. Зал аны басып алкышлады. Я хочу сказать, город, посудите сами. Шуны әйтәсем килә, үзегез уйлап карагыз, шәһәргә нибары 60 ел, ә бүген Түбән Кама халык саны буенча республикада 3нче урында тора. Шәһәрнең нинди матур, төзек һәм уңайлы булуына игътибар итегез. Сәхнәгә төзелеш оешмалары, хезмәт коллективлары һәм тармак ветераннарын да чакырдылар. Алар арасында шәһәрнең беренче төзүчеләренең берсе Иван Коршин да бар. Ул Түбән Камага иң беренче чаналы трактор колоннасы белән килгән. Я, знаете, объехал весь мир. Я могу сказать, что Мин дөньяның бик күп почмакларында булдым. Шуны ышанып әйтә алам. Түбән Кама матур, яшьлеккә күмелгән шәһәр. Биредә киң күңелле, ярдәмчел кешеләр яши. Монда һәр нәрсәдә кешеләргә карата кайгырту сизелә. Түбән Каманың үз йөзе, үз рухы, үз җаны бар. я знаю, город будет, я знаю, садут свесь, когда такие люди. Мин беләм, шәһәр булыр, бакчалар чәчәк атар, ватаныбызда сезнең кебек кешеләр булганда дигән юллар нәкъ менә сезнең турында әйтелгән кебек кадерле беренче төзүчеләр. 60 ел элек бу җиргә килгәндә, мөгаен, бик азыгыз гына монда шундый куәтле сәнәгать үзәге генә түгел, ә яшьлеккә күмелгән чын шәһәр бакча үсеп чыгар дип күз алдына китергәндер. Төзүчеләр көненә башланган бәйрәм кичәсе Түбән Кама артистлары катнашындагы концерт программасы белән үрелеп барды. Гөлия Нигъматуллина, Светлана Шумкова, Булат Зиханшин, НТР яңалыклары. Төзүчеләр проспектындагы 64нче йорт ишек алды яңа төс алды. Биредә безнең ишек алды программасы кысаларында төзекләндерү эшләре башкарылды. Яңа юллар, заманча балалар мәйданчыклары һәм өстәмә машина кую урыннары. Булар барысы да йортта яшәүчеләрнең көндәлек тормышын уңайлырак итү өчен эшләнде.
Ишек алды ачылышы жылы бейрәмгә үрелде. Анда Түбән Кама мэры Радмир Биләев һәм Дәүләт Думасы депутаты Айдар Метшин катнашты. Шәһәр халкы өчен бай эчтәлекле программа әзерләнде. Өлкәннәр дә, балалар да зумба бейде, төрле уеннарда катнашты, осталык дәресләрендә үзләрен сынады. Теләүчеләр маскировка шелтәрләре үрүдә һәм коры душ әзерләүдә дә катнаша алды. Чара Татарстанда җәй проекты кысаларында узды. Кичәнең музыкаль бизәге булып Илһам коллективының концерт программасы булды. Әгәр сезгә яңалык ошалса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Хәерле кичләр сезгә.